Сәлем! Сәлем! Мин Дили. ДилиНали. Безнең белән погнали! Киттек! Миңа кирәк карбыз. Карбыз, карбыз. Бик тәмле карбыз, карбыз, карбыз. Ул яшел була. Бу карбызмы? Юк. Ул түгәрәк була. Бу карбызмы? Юк. Ул тәмле була. Менә карбыз. О! Ням-ням. Миңа кирәк әфлисун. Әфлисун. Тәмле әфлисун. Әфлисун. Ул кызгылт сары була. Бу әфлисунмы? Юк. Ул түгәрәк була. Бу әфлисунмы? Юк. Ул тәмле була. Менә әфлисун. О! Ням-ням. Ням-ням. О, шундый тәмле. Безгә кирәк алма. Алма, алма. Бик тәмле алма, алма, алма. Ул кызыл була. Бу алмамы? Юк. Ул түгәрәк була. Бу алмамы? Юк. Ул тәмле була. Менә алма. Әйе, алма. Мин тәмле татлы алма, мине алып ашап кара. Әйдә.